менә шушы эчке бозыклыклардан. Әйтик, мәсәлән, ашудан, гайбәттән, көнчелектән, начар уйлардан, телнең сүгенүләрдән, мәсәлән, менә шушы бөтен эштән бит ул барысы да чыга. Менә шушы әйберләрдән кемдә кем чистарында икән, ул уңышка иреште дип әйтелә. Менә монда галимнәр, ул да булса дини галимнәр, алар әйтәләр, кеше һәр вакыт, һәр көнне үзенә хисап кылырга тиеш. Менә очраштык икән без бер кеше белән, аралаштык. Менә бүген эшкә барып кайттың икән син, кич белән кайттың, уйлап куй, ага, мин бүген нәрсә эшләдем микән? Нәрсә турында сөйләштем микән? Нинди минем тойгыларым булды? Ага, минем бит әз генә булды көнчелек. Ә мин менә монда үпкәләдем. Миңа бик йөрәгемә тиде, начар сүз әйтте, дип менә шушлай үзебез турында уйлап фикерләп